Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Biz sizning bilan musulmonning axloqi, ko'rkam adabi, musulmonning axloqina ham ko'rkam adabina birinchi shiratda loyiq bo'lgan kishilar kimlar dedik? Әтияне dedik. Seni tug'dirgan, seni o'stirgan, qalaq tutib ашарга өйрәткән, алдың артыңны юган, seni кишиткән, кишитәргә тырышкан инде. Ит алганмы юкмансы. Аллаһтан тауфик кирәк әйе. Ләкин безнең өчен бик күп кешеләрен керткән, һәм ул кешеләр өчен без күпме генә аларга түләргә тырышсак та түләп бетерә алмыйбыз. Аның турында әле сөйләшербез иншалла. Әтияне. Һәм кемнең әйтик кешенең каядыр, кем беләндер әдәпле булып, ахлаклы булып йөрүе, әмма шул ук вакытта беренче чираттаның ахлагына лаек булган әтиянисе янында ахлаксыз булуы, әлбәттә, аны инде яхшы кеше, ахлаклы кеше сафына кертми. Шулай бит? Ул инде әйтик кочагындагы псиенә яки анда абзардагы хайванына карата, ой, мәрхәмәтле булып, псиен сыйпап, авызыннан бер җүнне сүз чыкмаса әтиянисенә, аны ничек әдәпле дип әйтәсең инде. Шулай бит? Шуңа күрә ислам әхлагы, ислам әдәбе кешене төзәтә һәм шушы кешенең беренче чиратта әдәбе, әхлагы әтиянисенә карата булырга тиеш дидек. Һәм без сезнең белән 1, 2, 3, 4 аят китердек. Бу аятларда Аллаһ Тәгалә үз хакы белән бергә, Аллаһның хакы нәрсә? Таухид. Ягъни бер Аллаһка гына гыйбадат кылу, шуның белән бергә ва бил валидейни ихсана, әти-әнигә игелек кылыгыз дип әйтте. Ягъни үзенең хакы белән Аллаһ хакын, Аллаһ Тәгалә үз хакы белән әти-әни хакын бергә куйды. Шулай бит? Димәк, Аллаһның хакын үтәгән, ул шундук әти-әнисенең хакын үтәргә тиеш. Моннан чыгып без инде шундый фикергә киләбез, шулай бит? Һәм шул ук вакытта әйтик, әти-әнисенең хакын үтәмәгән, кемнең дә хакын үтәми? Аллаһның хакын да үтәми. Бүген аның турында әле сөйләшәбез. Без сезнең белән әхлак дәресләре, хадисләргә нигезләнәчәк дидек. Һәм беренче хадис безнең булды инде, иң кайсы гамәлне Аллаһ Тәгалә иңнеге Аллаһ Тәгалә сөйгән гамәл кайсы дигәч, намаз вакытында диде. Аннан әтияни хакы, аннары соң Аллаһ юлында jihad диде. Шулай бит? Бу беренче хадис булган иде. Һәм инде хәзер икенче хадискә күчәбез. Менә бу икенче хадис беренче хадис белән бәйле. Беренче урынга Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында укылган намаз диде. Шулай бит? Монда сүз бармый тахаҗуд турында, монда сүз бармый духа намазлары турында, монда сүз бара фарыз намазы турында. Хәтта фикхта да без өйрәнәбез, фарыз намазда әтияни чакырса дәшмибез. Шулаймы? Нәфилләрне укыганда, мәсәлән, син тахаҗуд укыганда, авырып яткан әниең чакыра икән, синең намаздагы булуыңны белмичме, син намазыңнан чыгып килергә тиеш. Шулай бит инде? Чөнки әтияни монда сүз бара вакытында укылган намаз, вакыты дигәч инде фарыз турында сүз бара. Шулай бит? Беренче чиратта фарыз диде, намаз, аннары соң әти-әнигә изгелек, аннары соң jihad диде. Шулай бит? Һәм әти-әнигә игелек кылуны jihadтан алдарак куйды. Шулай бит? Менә шуны хәзер дәвам итәбез. Алай гына да түгел, хәтта бар шундый хадисләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям jihadка кузгалучы әйтик инде ир егеткә, мәсәлән, аңа барга кирәк сугышка, илен сакларга монда, динен сакларгамы, гаиләсен сакларгамы, ул әти-әнисенең рөхсәтен алырга тиеш. Әти-әнисенең хәйр-фатихасын алырга тиеш. Моңа дәлил Пәйгамбәрбез, бу Имам Аль-Бухари җыентыгында килә хадис, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мин jihadка барам дип килгән егеткә сорау бирде, әти-әниең бармы дип? Әти-әниең бармы дип? Һәм ул әйе диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям фафихима фаҗахид диде. Бар шулар янында jihad кыл диде. Ягъни бу егетнең
Аллах юлында жихад кыласы килде, ләкин аның олыгайган, картайган әти-әнисе бар иде. Олыгайган әти-әнисе бар иде, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям аны жихадка җибәрәсе урынга кире кайтарып җибәрде. Нәрсә дип? Әти-әниең янында жихад кыл диде. Ягъни бу сиңа хәерлерәк диде, диде. Менә монда да инде әйтергә кирәк, изгелек кайда күбрәк? Изгелек кайда күбрәк? Чөнки менә әле хәзер генә башыма килде. Мәсәлән, безнең бит инде яшьләр күп, шулай бит инде әле бу мобилизация башлангач, шактый яшьләр безнең чит илләргә качып беттеләр бит инде, шулай бит. Аннары соң бит инде, мәсәлән, балаларны тәрбиялисе бар дип, мәсәлән, гарәп илләренә күчеп, төрки илләрдә күчеп яшәүчеләр бар һәм мәсәлән, алар белән аралашканда мин сорау бирәм, сезнең әти-әниләрегез кая дип. Чөнки күбесе бит инде әти-әнисен алмый. Үзе белән әти-әнинең барасы да килмәскә мөмкин туган җиреннән, аннары соң алар мобилизациягә дә эләкми бит инде әби-бабайлар. Аннары соң инде тегеләрнең акчалары җитми, әти-әнине дә алып китергә, шулай бит. Чөнки барлы-юклы акчалар белән киттеләр. Менә монда инде зур проблема туа. Баланы үзеңнең дә мөселман җирлегендә яшәргә теләгең булырга мөмкин инде. Мәсәлән, ишек төбендә 5 азан әйтелсә, анда Коръан, тегесе бусын өйрәнеп була. Ләкин әти-әни олыгайган, аларга бит тәрбия кирәк. Мәсәлән, алар анда каядыр чит илдә яшәп, чит илдә ятып, әти-әниләренә ул тәрбияне бирә алалармы, юкмы? Юк, бу сорау. Мин инде юк инде дип әйтә алмыйбыз, кемнең нинди хәлдер бит, шулай бит. Ләкин бу сорау әти-әни җибәрә аларга, гадәттә. Бу сорауны куярга тиеш һәрберсе. Чөнки килгән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә мин киттем җихадка, җибәр мине дип. Чөнки хәрби сугышлар, хәрби сәфәрләр күп булды, шулай бит, сражениялар дип әйтәбез инде, мәгърәкә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, әти-әниең бармы олыгайган? Бар шулар янында җихад кыл диде. Ягъни бар кара шуларны тәрбиялә диде. Шуңа күрә менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм җихадтан алда әти-әнинең хакын, әти-әнигә хезмәт итүне алдарак куйды хәтта. Һәм моның турында әле безнең тагын иншалла моңа кайтачакбыз әле. Менә бу икенче хәдисебез булды. Димәк, әти-әнигә изгелек кылу, аларга карата яхшы мөгамәләдә булу, булсынмы ул телең белән, ягъни күркәм сүзләрең белән, булсынмы ул үзеңнең аларга карата әдәбең белән, тәрбияң белән, булсынмы ул аларга булган итагать белән, һәм әле аларны рәнҗетүдән, аларны кимсетүдән, күңелләрен төшерүдән саклану белән. Ягъни изгелек монда бит инде ул күп төрле, шулай бит, күп төрле. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кайт әти-әнingә, әти-әниң янында җихад кыл диде. Әле җихад турында тагын хәдисләр булачак. Алга таба киттек. 3нче хәдис, бу хәдисне Абдулла ибн Амр радиллаһу анһума, Аллаһ разый булсын, үзеннән дә әтисеннән дә тапшырды. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте ди: "Ридар Рабби фи ридал валиди." Раббының ризалыгы әти-әнинең ризалыгы белән. Ризалыгында. Раббының ризалыгы әти-әнинең ризалыгында. Ва сахатур Рабб фи сахатил валид. Һәм Раббының ачуы әти-әнинең ачуында диде. Бу хадис имам Ат-Тирмизи риваятында килә, моны галимнәребез сахих дип әйттеләр. Димәк, менә бу хадистә теге без сезнең белән үткән 4 аятка тақрарлап килә инде. Шулай бит, 4 аятны ныгытып килә бу хадис. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Аллаһ Тәгалә нишләде? Үз хакы белән бергә әти-әнинең хакын куйды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булыр әти-әнинең ризалыгында диде. Әти-әни риза икән, әти-әни ризалыгыннан соң сиңа нәрсә килә? Аллаһның ризалыгы килә. Аллаһның ачуы әти-әнинең ачуы белән булыр диде. Димәк, әти-әни баласына ачулы булса, рәнҗесә, башкасы булса, Алла сакласын, әти-әни ачуыннан соң кемнең ачуы килә? Аллаһның ачуы килә. Менә бу хадистә ул инде
Бик куркыныч хадис. Шулай бит? Бик куркыныч хадис. Шуңа күрә әти әнинең ризалыгы безнең үстебездә ул фарыз булып тора. Безнең үстебездә ваҗиб булып тора, чөнки бала, без бөтенебездә кемнеңдер баласы, ничә яшь булуына карамастан безгә шулай бит, бала әти әнисенең ризалыгын алмый торып, Раббысының ризалыгына ирешә алмый. Шулай бит? Һәм әти әнинең ачуын сүндермичә, сиңа булган Аллаһның да ачуын нәрсә? Сүндереп булмый булып чыга. Шулай бит? Әйе. Шуңа күрә менә бу әйбер инде бик куркыныч әйбер булып тора, чөнки бар безнең кайбер яшьләребез, алар инде динне аңлап бетермәү сәбәплеме, яки үзләренчә аңлап башкаларны тыңламау сәбәплеме, алар инде менә мәсәлән гыйбадәттә тырышалар, Аллаһның бу фарызы дип, бу Коръән, бу сөннәт дип, әмма шул вакытта карыйсың, ул әти-әнисенә игътибар бирми, әти-әнисенә хезмәт итәргә тырышмый, аларның хәл-әхвәлләрен артык белергә омтылмый, ягъни ничектер ул артык әһәмиятле әйбер дип күрми. Шулай бит, ләкин шул ук вакытта ул оныта Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләмнең сүзен, яки белми, яки аңламый. Аллаһның ризалыгы килә, әти-әнинең ризалыгы белән. Аллаһның ачуы, әти-әнинең ачуы белән. Әмма менә монда инде без кичкенә генә сорау бирик. Әгәр дә әти-әни диннән ерак булсалар, һәм үзләренең, әйтик, дини наданлыклары белән, динсезлекләре белән сәбәпле, җахилиятләре сәбәпле, әгәр алар баласыннан Аллаһ разый булмаган әйбер таләп итсәләр. Мәсәлән, әти яки әни баласына куша, мөселман баласына куша, ниндидер гынахлы эшне башкарырга. Буларга мөмкинме, юкмы шулай? Мөмкин. Мәсәлән, әти, Алла сакласын, җахил булып, исерек пахмилдан малайын әйтә, мөселман малай, бар әле миңа баш тәтергә алып кайт әле ди. Әти әмер бирде. Әтинең сүзе закон. Нишләргә? Әгәр дә кем белән генә булмасын, әти-әни, синең җитәкчең, начальнигың, хатының, ирең, мәсәлән, хатын кыз өчен ир хакы бит инде ул әти-әнидән дә зуррак булырга мөмкин. Менә монда әгәр дә Аллаһның ризалыгы белән әти-әнинең яки кемнеңдер мәхлукның ризалыгы бәрелешә икән, ягъни аның ризалыгын алам дип, Аллаһның ризалыгыннан чыгарлык була икән, без кемнең ризалыгын алабыз? Аллаһның ризалыгын алабыз. Чөнки ла таата кагыйда ла таата ли махлуқин фи маъсиятил халиқ. Ягъни халиқ юктан бар итүче Аллаһның ачуы килгәндә мәхлукның ризалыгы алырга ярамый. Бу инде зур кагыйда булып тора. Шуңа күрә Лукман сүрәсе 15-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ин җаһадака ала ан тушрика би ма лайса лака бихи илмун", әгәр дә аларды сиңа синең белән көрәшсәләр ди, сине Аллаһы Тәгаләгә ширк кылдырырга тырышсалар ди, кылдыртырга. Мәсәлән, әти-әни үзләре мушрик булырга мөмкин. Бик күп сахабаларның әти-әнисе мушрик булды, шулаймы? Һәм алар дингә килгәч, зур конфликт килеп чыкты. Ничек? Тегеләр әйтәләр, син дингә барырга тиеш түгел ди. Мәсәлән, бар куып чыгарган әти-әниләр булды, шулай бит инде. Әгәр дә безнең путларыбызга табынмасаң, безнең ялган иләһләребезгә гыйбадәт кылмасаң, безнең ата-бабабыз калдырган шушы мушрик диннән китсәң, без синнән риза түгел дип, ягъни әти-әниләр дошманлык күрсәттеләр исламга килгән балаларына каршы. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Әгәр дә әти-әниең сиңа каршы көрәшсәләр, сугышсалар, сине ширк кылдыру өчен, фәлә тути'һума ди. Аларның икесенә дә нәрсә? Итагать кылма ди. Фәлә тути'һума ди. Ягъни алар кушканны эшләмә ди. Монда инде ширк турында сүз бара. Шулай бит, ләкин ширк кенә түгел. Мәсәлән,
Әти, яни, әйткәнемчә, харам сорарга мөмкин, харам ашарга, харам эчемлекләр сорарга мөмкин. Еш кына менә кайбер әти-әниләр балаларны алдарга кушалар, мәсәлән. Хәтта юк, элек менә хәзер ярый сотовый телефон инде. Элек бит инде стационар телефоны, телефон шалтыраса, мәсәлән, әти улына әйтә, мин өйдә юк ди. Мин өйдә юк ди. Или хатынына әйтә, мин өйдә юк ди. Ул бит алдарга куша инде. Әйе, шуның кебек кай вакыт ул кичкенә генә булып күренә, ләкин ялган бит ул гынах, зур гынах. Шулай бит инде. Әйе, яки мәсәлән менә шул харам белән башкасы, зулымлык белән, мәсәлән, урларга кушырга мөмкин. Әйе, башка нәрсәләр. Шулай күрә Аллаһ Тәгалә фәла тутихума ди. Ләкин карагыз. Хәтта әти-әни хәмер эшу генә түгел. Алдашу гына түгел. Ниндидер башка гынахлы эш кенә түгел, гади гынах дип әйтгәндә, шулай бит, күферлеккә чыгармый торган. Хәтта ширккә чакырсалар да, ширк, ягъни бу бит иң зур гынахка чакыралар. Бу аракы гына түгел. Бу бит инде ширк, мондан да зур гынах юк. Моны эшләсәң күфер буласың. Монда үлсәң бер кашан да җмахка кирмисең. Хәтта ширк кылырга чакырсалар да итагать кылма диде, ләкин аятның дәвамында нәрсә диде? وَصَاحِبَهُمَا فِي الدُّنْيَا مَغْرُوفًا. Ләкин дөньялыкта алар белән яхшы мөгамәләдә бул диде. Ягъни постарайся оставаться с ними в хороших отношениях диде. Ягъни аларга яхшылык кыл диде. Хәтта ширк, мөшрик булсалар да, хәтта сине ширккә чакырсалар да, мәсәлән, монда итагать кылмадың, ләкин шул ук вакытта аларга хөрмәтеңне барыбер күрсәтәсең. Барыбер аларга ихтирамыңны күрсәтәсең, барыбер хәләл булган, харам булмаган эшләрдә итагать кыласың. Мәсәлән, аракап кайтмадың, ипинап кайтасың. Шулай бит инде. Ширктә итагать кылмадың, ләкин улым менә шунда булыш әле, кызым шунда булыш әле дип хәләл әйбердә ярдәм сораса, шундук җигреп барып булышасың. Әйе. Шуңа күрә нәрсә? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва сахибхума фид дөнья магруфа", икесенә дә дөньялыкта күркәм мөгамәләдә бул диде. Яхшы мөгамәләдә бул диде. Шуңа күрә бу Аллаһ Тәгалә куйган мөселман өчен нәрсә? Фарыз булып тора. Бу безнең үстебездә бурыч булып тора. Хәтта сине ширккә чакырсалар да. Әйе, ширктә итагать кылмыйсың, гынахта итагать кылмыйсың, ләкин аларга булган әдәбеңне, аларга булган яхшы мөгамәләңне, хәләлдә буйсынуыңны, хәләл эшләрдә син аңа дәвам итәсең. Һәм аларга явызлык кылудан, аларга каршы чыгудан, хәләл булган әйберләрдә. Шулай бит инде. Аларга каршы чыгудан сакланасың, Алла сакласын. Әйе. Шуңа күрә, мәсәлән, улым, минем арак эчәсем килә, бара миңа арак алып кайт әле дигәч, итагать кылмыйсың. Хәтта аның ачуы килсә дә, Аллаһның ачуы алмыйсың. Ләкин ашыйсым килә, миңа ризык әзерләп бир әле, яки бар әле ипигә барып кайт әле дигәч, ризыкка мохтаҗ булган әтиеңә, әниеңә итагать кылмасаң, Аллаһның ачуын аласың. Әйе. Шуңа күрә монда булырга тиеш һәр вакыт нәрсә? Уяу булырга тиеш кеше һәм әти-әни хакында Алла сакласын, ул бу уен эш түгел. Шулай бит. Шуңа күрә бу булды безнең, димәк, 3нче хадис, Раббының ризалыгы Аллаһның, әти-әнинең ризалыгы белән, Раббының ачуы әти-әнинең ачуы белән килә диде. Киттек алга таба. 4нче хадис. Бу хадисны безгә Бәхс ибн Хаким үзенең әтисеннән тапшыра, әтисе үзенең әтисеннән тапшыра. Димәк, бу инде атбагут табигиннар һәм сахабалар инде. Шулай бит. Мин ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килеп, шундый сорау бирдем ди. Минем изгелегемә иң лайык булган, беренче чиратта минем изгелегемә лайык булган кеше кем дип сорадым ди. Мен әбәр. Ягъни кемгә мин күбрәк изгелек кылырга тиеш? Беренче чиратта Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әниеңә диде. Ягъни изгелекне беренче чиратта әниеңә кыл диде. Аннарысын тагын сорадым ди. Әниемнән соң кемгә дип ди? Әниемнән соң кемгә изгелек кылыйм дип сорадым ди. Ул ди миңа нәрсә дип җавап бирде? Әниеңә дип җавап бирде ди.
әниеңә дип җавап бирде ди. Шуннан соң мин тагын сорадым ди 3нче мәртәбә, кемгә изгелек кылыйм дип, кемгә изгелек кылыйм дип. Ул миңа әниеңә дип 3нче мәртәбәдә әйтте ди. Һәм 4нче мәртәбә thumma man, аннарысын кемгә кылыйм дип сорагач, thumma abak, аннарысын әтиеңә дип әйтте ди. Һәм өстәп, аннарысын иң якын һәм иң якын булган туганнарыңа дип әйтте ди. Бу хадис Абу Дауд, Тирмизи риваятләрендә килә, кайбер галимнәребез аны хасан дәрәҗәсендә дип әйттеләр. Менә монда да без күрәбез әти әнинең дәрәҗәсен һәм бигрәк тә кемнең дәрәҗәсе? Әти әни арасыннан? Әниләрнең дәрәҗәсе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта менә шушы сахаби килеп, нинди сорау бирде ул сахаби? Менә диндә, тормышта шундый әйбер бар. Ул әүләвият дип атала. Әүләвият, ягъни әүләвият дип әйтәбез инде, ул приоритет. Менә бар приоритетлар, шулай бит инде. Мәсәлән, бүтән изгелектә бер дәрәҗәдә була алмый, шулаймы? Изгелекләр арасында бар иң әһәмиятләре, аннарысын 2нче урында, 3нче, 4нче урында була торганнары бар. Шулай бит инде. Гынахларның да бар, мәсәлән, күфрлеккә чыгара торганнары бар, бар күфрлеккә чыгармый торганнары бар, бар, бәлки харам түгел, мәкрух булганнары бардыр. Хәтта харамнар да бер дәрәҗәдә түгел. Шулай бит инде. Мәсәлән, без инде шулык тәмәке тартуны харам түгел дип әйтсәк тә, мәсәлән, тәмәке тарту белән зина кылу бер түгел бит инде. Шулай бит. Яки мәсәлән, тәмәке тарту белән арак эчү бер түгел. Аракының гынахасы да, зыяны да ул барбыр күбрәк. Чөнки ул кеше акылын югалтып, күп төтен белән зыян китерүгә карый, акылын югалтып, ул күбрәк кешегә зыян китерә. Менә шуның кебек изгелектә дә бар приоритетлар, әүләвиятләр. Һәм менә монда инде, мәсәлән, шулык фарыз белән сөннәтләр бар. Шулай бит инде. Мәсәлән, кеше 5 намаз укымый, төннәр буе тахаҗҗуд укый. Аның бит нинди файдасы бар инде? Чөнки фарыз беренче чиратта булырга тиеш. Кеше мәсәлән садака бирә, ул закат бирергә тиеш. Закатны бирү фарыз. Һәм ул закатын налогын түләми, каядыр тегендә монда садака биреп йөри, ул дөрес түгел. Ул беренче фарызны үтәргә тиеш. Шулай бит инде. Яки менә без белән әйттек бит инде, әти-әнисен рәнҗетә, ниндидер анда күршеләр белән, шундый ягымлы инде, ничек хәлләрегез, исән саулармы? Үзенең атасына, анасына бер җүне сөйләткәне юк. Менә шуның кебек инде бар әүләвият. Һәм бу сахаба һәм алдагы хадистә дә бит, узган дәрестәге хадистә дә иң Аллаһ яраткан эш кайсы дигәч, пәйгамбәрбез нәрсә диде? Беренче чиратта вакытында укылган намаз диде. Менә бу приоритет. Беренче чиратта намаз. Аннарысын әтияни, аннарысын жихад. Шулай бит. Монда дагы ул килеп, мин кешеләрнең беренче чиратта кемне кайгыртыйм диде. Кемгә мин изгелек кылыйм беренче чиратта диде. Күршеңәме, анда милләттәшеңәме, классташыңамы, кайсы туганыңа? Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям әниеңә диде. Шулай бит. Һәм менә хәтта күз алдына китерә алабыз. Бар бит пьедестал почетым әле. Награждение нидә? Спортта бар бит. Мәсәлән, 1, 2, 3. Шулай бит инде. Беренче урын, икенче, өченче урын. Беренче урынга кемне куйды Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям? Әниең диде. Ярар, аңлашылды. Бернинди бәхәс юк, әни беренче урында. Шуннан соң әйтте, ярар, әнидән соң кем диде? Кемгә мин изгелек кылыйм беренче чиратта диде. Ярар, бу аңлады. Беренче урында әнине карарга кирәк, тәрбияләргә кирәк, ярдәм итәргә кирәк. Беренче урында әни. Аннарысын кем? Икенче урынга кемне куйды? Тагын әнине куйды. Монда әниләр утыра инде шуңа. Аеруча шатлык, шулай битме? Икенче урынга әни диде. Димәк, беренче урында да әни басып тора, икенче урында да әни басып тора. Спортта алай була алмый. Шулаймы? Менә тормышта була икән. Карагыз. Беренче урынны икенче урынга да бастырмыйлар бит. Икенче урында башка ужанда. Шулай бит. Ул ике урынны да алмый. Алтынны алдыган икән, көмеш аңа юк. Ләкин карагыз, Аллаһ Тәгалә нишләде? Беренче урынга куйды әнине, икенче урынга да әнине куйды. Шулай бит. Ярар, аңлашылды. Сахаба аңлады. Беренче урын, икенче урын әни. Шуннан соң әйтте, аннарысын кем диде? Чөнки бит әле тагын изгелекләр. Әнигә генә түгел.
Жер үстендә бит Аллаһның мәхлуклары күп, тагын кемнәргә изгелек кылырга? Аннарысын кемгә дип сорады? 3нче урында кем диде? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям анда да әнине куйды. Шулай бит? Димәк, беренче 3 хак кемдә? Первые 3 права әнидә. 4нче мәртәбә сорагач, сумма әбәк диде. Аннарысын әтиең. Ну, әтигә урын җитмәде инде. Ул каядыр җирдә, ләкин ул 3нче урын кырында басып тора. Шулаймы? Аннарысын нидә түгел, апаң да түгел, сеңнең дә түгел, башкасы да түгел, балаң да түгел. Шулай бит инде. Әти диде. Суммал акраб фал акраб диде. Аннарысын инде иң якын булганнар, туганнарың диде. Ну, бер туганнар якынрак, двоюродный, не, туганнан туган, тудык буламы, двоюродныйлар. Ике туган кемдер әйтә инде. Двоюродныйлардан әлбәттә якынрак. Мәсәлән, бар двоюродныйлар белән бер туганнар арасында кемнәр бар әле? Бар роднойлар, бер туган. Бар двоюродныйлар, алар арасында кемнәр бар әле? Родной дядя, родной тетя урысча була инде, синең әти-әниеңнең бер туган. Апалары, абыйлары, синең өчен алар родной дядя, алар родной, двоюродный түгел. Двоюродныйдан алар якынрак, шулаймы? Аларның балалары сиңа двоюродный була инде. Шулай бит, безнең әниләр, әтиләр бер туган булса инде. Һәм тагын кемнәр бар? Әле двоюродныйдан якынрак родной дядя, родной тетялар бар? Юк, әби, бабай, әти-әни. Әти-әни дип әйттегез икән, китте алга таба. Бала дип әйттегез икән, китте аска таба. Ул әти-әни. Әби, бабай, әти-әни шәригатьтә аермасы юк. Ул синең әти-әни кебек, барыбер. Ләкин двоюродныйлар белән, бер туганнар белән, туганнан туган тудыклар арасында кемнәр бар тагын? Родной дядя, родной тетялар булды? Племянник, племянницалар. Синең бер туганыңның балалары да сиңа, алар мәхрәмнәр. Шулаймы? Мәхрәмнәр. Двоюродный мәхрәм түгел. Двоюродный анда син яулык белән йөрергә тиеш. Аның кулына син тотырга тиеш түгел. Ну, әгәр дә сабый булмаса ин. Булар синең туганнарың. Булар синең иң якын туганнарың. Фал акраб инде. Шулай бит. Ну, туганнар дигән темада Рамазаннан соң булыр инде, аны дәвам итәбез иншалла. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, менә беренчедән карагыз, сахабалар, алар кайгырганнар, алар белгәннәр әүләвият дигән әйберне. Менә бездә бик күп кеше белми приоритет дигән әйберне. Ул безнең проблема, ул бигрәк тә ул кирәк имамнарга, ул абыстайларга кирәк, ул остазларга кирәк, кешеләрне дингә чакыручыларга кирәк. Кай вакыт без поездның, менә локомотив бит инде, менә беренче, икенче, өченче, 30нчы вагоны бар. Без кешегә локомотивтан беренче вагоннан башлыйсы урында без кешенең башын катырабыз 28нчы вагон белән. Шулаймы? 28нчы вагон белән. Менә гади генә бер нинди мисал китерергә була инде. Бу мисал үз башыма булыр микән минем? Мәсәлән, бер кыз килде миңа. Яулыктан түгел, ләкин татар кызы. Менә ди, мин ул профессионал скрипачка инде. Скрипкада уйный. Менә миңа әйттеләр, скрипкада уйнау гөнаһ дип. Хәзрәт, дөресме, юкмы ди? Ул бит инде музыка мәсьәләсе, ул зур бәхәсле мәсьәлә. Шулай бит инде. Менә мин аңа сорау бирдем. Сеңлем, сез намаз укыйсызмы? Юк ди. Мәйтәм, беләсезме, нинди генә гөнаһны алсак та, хәтта скрипканы гөнаһ, музыкаль коралларны, музыканы гөнаһ дип әйтсәк тә, алай гына түгел, урлашуны гөнаһ дип әйтсәк тә, гайбәт сөйләү, ялган, бөтенесен җыйсак та, аларның бөтенесен бергә кушсаң да, белә торып намаз укымауның гөнаһасы күбрәк. Хәтта сезгә дәлилләп скрипканы харам дип әйтсәләр дә, намаз укымауның гөнаһасы 1000 тапкыр куркынычрак. Әйдәгез, мәйтәм, намаздан башлыйк әле. Менә мәйтәм, әйдәгез, намазны укый башлыйк. Аннан соң алга таба барабыз. 28нче вагонга таба. Шулай битме? Әле 28гә кадәр әле 2нче вагон бар, 3нче бар, 4нче, 5нче, 6нче. Менә шуның кебек кайбер кешеләр хикмәтләре җитмәү сәбәплеме, акыллары җитмәү сәбәплеме, башлыйлар әллә кайдан ахырдан. Кирәкми, баштан башларга кирәк.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem isirikler yanına keldi. Hem siz isirikler cehennemde yanasız deb aytdimi? Yok, alar vino içtiler. Vino şeler idi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir qo'shan da içmedi. Uz g'umrinde bir qo'shan zina qilmadi, bir qo'shan vino içmedi. Allah onu saqladı. Lakin ko'p sahabeler bilamiz, alar islomga kelib oynadılar. Çünkü şarap şu ul keng taralgan idi. Нәрсә эшлисең? Vino yasau, анда finiklardan, nelerden бар idi. Lakin шуңа күрә Пәйгамбәребез хатыны әйтте, әгәр дә син килеп ике генә әйберне тыйган булсаң, бу дингә беркем дә ярмый дип әйтте. Ике әйбер. Аракы һәм зина. Ике әйбер. Килеп сразу әйткән булса, беренче көнне, җәмәгать, мин Пәйгамбәр, килегез исламга, ләкин ярамый, все, моннан соң зина кылмыйсыз. Моннан соң нәрсә? Арак эчмисез дип әйтсә, сиңа беркем дә ярмаган булыр иде. Уларның иманнары белән эшләде. Уларның йөрәкләрендә Аллаһка мәхәббәт үстерде. Аллаһы Тәгаләгә бер дип тәрбияләде. Һәм 13 ел Мәккәдә кешеләрнең иманнары белән эшләгәннән соң, аннары соң Аллаһның Мәдинәдә күп ниләр, фарызлар, харамнар Мәдинәдә килде. Шулай бит инде. Шуңа күрә ул бит инде хикмәт дигән әйбер, приоритет дигән әйбер булырга тиеш. Менә шуңа күрә сахабалар эзләделәр. Каядыр кемгәдер яхшылык кылып йөреп, Алла сакласын, самый главный кешегә кылмаса, Аллаһның ризалыгы булачакмы, анда юкмы? Юк, булмаячак. Шуңа күрә алар эзләделәр. Һәм ул килеп сорады, беренче чиратта кемгә хөрмәт күрсәтим диде? Әниеңә диде. Икенче чиратта әниеңә, өченче чиратта әниеңә, дүртенче чиратта әниеңә диде. Пәйгамбәрбез алга таба киттек. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям иң беренче эш урынны әнигә бирде. Шулай бит? Һәм ничә тапкыр, 3 тапкыр сораса да, аннарысын кем дип, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әниең дип әйтте. 4нче мәртәбәдә генә әтиең дип әйтте. Бу нәрсәне аңлата? Бу хадистән без нәрсә аңлыйбыз? Әнинең хакы әти хакыннан 3 тапкыр зуррак. Әни хакы әти хакыннан 3 тапкыр зуррак булып чыга. Шулай бит? Һәм әти-әни хакы әйтелгән аятләрдә дә моның сәбәбе китерелә. Ни өчен әни хакы күбрәк булды? Әти хакыннан. Почему? Сез мисалларга киттегез. Ни өчен әни хакын 3 тапкыр күбрәк куйды, әти хакына карый? Чөнки ананың баласында булган өлеше 3 тапкыр күбрәк булып чыга. Шулаймы? Ничек була инде ул? Доля матери в ребенке, в человеке, получается, превышает долю отца в 3 раза. Димәк, әни баласына 3 тапкыр күбрәк бирә булып чыга. Шулаймы? Әтигә карый. Булай гына түгел бит, ул бит хәдерлек. Аңлыйсызмы? Кыямәт дәресләрен искә төшерәбез. Ва надау мавазин аль-кист. Аллаһ Тәгалә әйтә, в судный день мы установим весы справедливости. Ислам ул гаделлек. Это есть справедливость. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әгәр дә беренче 3 урынга әнине куеп, 4нче урынга әтине куйган икән, это есть справедливость. Бу гаделлек димәк. Димәк, әгәр дә моны бозсаң, син гаделсезлеккә керәсең. Шулаймы? Һәм кыямәт көнендә җавап бирәсең. Шуңа күрә димәк, әгәр дә ул булай гына түгел бит. Әниләр безнең матур булган өчен, или без әниләрне күбрәк яраткан өчен, әнинең чәче озынрак булган өчен, әти кай вакыт катырак булган, юк, аның өчен генә түгел. Әнинең димәк, баласына керткән көче, түккән хезмәте әтинекеннән берничә мәртәбә күбрәк. Шуңа күрә это есть справедливость. Аллаһ Тәгалә былай гына просто так сәбәпсез генә 3 өлешне куймый. Пәйгамбәр үз башыннан бер-берендә сөйләми. Шулаймы? Шуңа күрә biz alda 4 аятны үткән идек. Шулаймы? Анда дагы Аллаһ Тәгалә безгә әйтә бит, әти-әнигә изгелек кылыгыз ди. Ни өчен изгелек кылырга тиешбез?
Менә шуннан соң санап китә. Кемнең безгә булган изгелеген? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва васайнал инсана биwalidayhi". Мәсәлән, Лукман сүрәсе. Менә ди кешегә мы заповедовали человеку, мы повелели человеку делать добро родителям. Ягъни икесен дә әйтә. Ләкин аннары соң кемнең изгелекләрен сөйләп китә? Аллаһ Тәгалә. Әтисе көне төнешкә йөргән, семьясын караган, тәрбияләгән, аякка бастырган, институтта укыткан, шуларны сөйлиме? Юк. Әнидән башлый. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва васайнал инсана биwalidayhi". Мәсәлән, Лукман 14. Без 15 дидек бая, шулаймы? Ширеккә чакырсалар итагать кылмагыз диде. Шуның алдындагы аят. Лукман 14, Ахкаф 15, Ал-Ахкаф 15, Лукман сүрәсе 14. Бunda bir мәгънәдә килә. Аллаһ Тәгалә әйтә, мәсәлән, Ахкаф 15-тә: "Ва васайнал инсана биwalidayhi". Без кешегә васият итеп әмер бирдек, әти-әнисенә изгелек кылырга ди. Һәм санап әнинең безгә булган изгелекләрен сөйли. Хамалатху уммуху курха. Аны ди анасы авырлык белән үз карынында күтәрде ди. Авырлык белән. Все, киттек. Бу нәрсә? Ананың көмәнле булган вакыты. Период беременности буламы инде, ничек булар уша? Ягъни шушы 8-9 ай турында сүз бара. Анасы ди авырлык белән баласын күтәрде ди. Ягъни үз карынында. Ва вадa'athu kurha. Авырлык белән тудырды ди. Беренче изгелеге 8-9 ай буе күтәреп җирде. Икенче изгелеге авырлык белән дөньяга китерде ди, бала табу. Шулаймы? Рождение ребенка була инде. Ва хамлуху ва фисалуху 30 шахра ди. Аннары соң Аллаһ Тәгалә әйтә, баланы күтәрү ди, тудырып күкрәк сөте белән имезү ди. Нәрсә? 30 ай булыр ди. 30 ай булыр ди. Монда инде 8-9 ай буе килде период беременности, аннары соң 2 ел имезү әле. 2 ел имезү. Менә шушылар ананың изгелеге. Шулай бит инде. Лукман сүрәсендә нәрсә ди? Кешегә ди әмер бирдек, әти-әнисенә изгелек кылырга ди, анасы баласын авырлык белән күтәрде ди. Бер авырлык өстенә икенче авырлык ди. Испытывая одну трудность за другим ди. Чөнки ул бер генә түгел. Шулаймы? Тегесе килеп чыга, бусы авырлыклар килә. Һәм вафисалуху фи амайн ди, әле 2 ел имезә ди. 2 ел имезә ди. Менә бу Лукман 14 булды. Шуңа күрә бу аятлардан без нинди кагыйдә чыгарабыз? Беренчесе, менә беләсезме, кешегә шулай эшлә дип кенә әйтү җитми. Шулай эшләгез, яки шулай эшләргә ярамый дип кенә җитми. Кешенең табигаты шулай куелган. Кешедә нәфис дигән әйбер бар, шулаймы? Кешегә аңлатырга кирәк. Почему? Вот без әйтәбез бит балаларга. Вот так нельзя делать дибез. Барыбер эшлиләр, шулаймы? Или вот так надо делать дибез, барыбер эшлиләр. Кешегә шулай эшлә яки шулай эшләмә дип кенә җитми. Менә кемгә мәктәптә тәмәке тарт дип өйрәттеләр? Монда сүз малайлар темасы инде күбрәк, шулаймы? Безнең вакытта кызлар тартмый иде, белмим, малайлар тарта. Безгә укытучыда, завучта, классный частларда да, мәктәпләрдә, дәрестә дә, переменада да көне-төне безгә тәмәке тартмагыз дип әйтәләр. Бүтүнес тарта. Чөнки кешегә былай ярамый, былай эшләмә дип кенә җитми. Кешегә аңлатырга кирәк ни өчен. Бер җирдә дә, мәктәптә дә, бакчада да әти-әнине рәнҗет дип өйрәтмиләр. Ләкин әти-әнине хөрмәт итәргә өйрәтәләр. Ләкин ул гына җитми. Юк, әти-әни хакы юк җәмгыятьтә. Эту ценность мы потеряли. Юк. Берсендә дә әти-әнине рәнҗет дип әйтми, институтта да. Ләкин карагыз, кешегә җитми шулай эшлә дип кенә. Кешегә аңлатырга кирәк. Ни өчен шулай эшләргә кирәк? Мәсәлән, мин үзем 15 яшьтә бардым мәдрәсәгә, 16 яшь, анда 17 яшь, 18 яшь, 20 яшь, мәдрәсәдә булган чорлар, шәкерт чаклар. Менә шушы Ахкаф сүрәсе 15, Лукман сүрәсе 14, шушы аятларны тәфсир кылып, остаз безнең Египеттан Шейх Масгуд иде, хафизахулла, Аллаһ Тәгаләне сакласын, Асхардан килгән. Ул менә шушы аятларны безнең каршыбызга басып, менә шулай басып,
һәм Аллаһы Тәгаләнең ана баласын авырлык өстенә авырлык кичереп, үз карынында күтәрде дип ул аны гарәпчә сөйләде инде. Менә шунда ул үзенең корсагын тотып, менә шулай торып, ничек хатын-кызның корсы, без 16 җиде, біз әле өйләнмәгән, без белмибез. Әнинең карынында булганыбызны хәтерләмибез инде. Шулай бит инде. Әле өйләнмәгән, хатынны сакламаган, токсикозларны белмибез әле. Төне буе сызланып, ыңгырашып ятканнар, без аларны белмибез әле берсендә. Без шәкертләр. Менә ул безнең каршыбызга басып, менә шулай корсакларын тота, ничек бала үсә, ничек ананың организмындагы bütün витаминнарны, ул бит инде не? Бу бит завод. На самом деле это завод. Шулаймы? А заводка продукция ясар өчен нәрсә кирәк? Сырье кирәк. Шулаймы? Шимал кирәк. Bütün сырье каян килә? Анадан. Bütün менә шушы плацента аша бит инде bütün питание, кислород, су, витаминнар, bütün шуңа күрә аналарның тешләре кыела. Шуңа күрә күтәреп йөреп, кальций кимеп, билләренә төшә, сызлана, тегесе, без йоклый алмый, башта организм кабул итә алмый, иммунитет нитә, шулай бит, шуңа күрә кысасы килә, тегесе булса, без аларны белмидек. Ул безгә шуны сөйләгәч, менә без анда утырабыз. Ничә шәкерт булганбыз, 20-ме? Biz bütünübüz күз алдыбызга китердек, ничек без әниләребезнең карыннарындагы. Ничек безнең әниебез, ул вакытта инде безнең әниләребез 50 яшьтә булгандыр инде, 45-тә булгандыр. Без ничек шушы 20 яшьлек, 25 яшьлек кызлар ничек төне буе йоклый алмыйча, сызланып, кайгырып ятканнар, без аларның карынында булу сәбәпле. Менә без шунда менә мәктәптә безгә алай аңлатучы булмады. Шуңа күрә без аңламадык. Аллаһ Тәгалә аңлата, карагыз. Чөнки ул табигать. Менә ул безнең нәфис дигән әйбер бар. Әгәр дә нәфискә гел үзенеке кирәк, шулаймы? Әгәр дә нәфискә аңлатсаң, сиңа ул күпме бирде? Менә синең каршында бер хатын кыз тора. Чәчләре агарган, йөзләре җыерчылган. Бу синең әниең икән, шулаймы? Син җәмгыять әйтә, әниеңне ярат, әниең хөрмәт ит. Ул гына җитми. Аллаһ Тәгалә карагыз нәрсә ди? Әниеңне ярат, хөрмәт ит ди. Ни өчен ди? Чөнки менә шушы синең каршыңда торган, чал чәчле, җыерчыкка баткан, шушы анда ничә баласын табып, күпме таушалган, шушы хатын-кыз ул сиңа гомер бирәм дип, ул сиңа күпме берсен биргән. То есть нәфис, когда понимает нәфс, когда мое я понимает, что сколько она мне дала, минем нәрсә? Табигатым, фитратым нәрсә эшли? Аңа кайтарасы килә башлый. Шушы яхшылыкны, шулаймы? Шуңа күрә кешегә аңлатырга кирәк. Әти, әни сиңа күпме биргән? Мәсәлән, просто хәзер менә бер костюмны бер абзый килеп утыра да, сезнең каршыгызга, мин әйтәм, карагыз, бу бик хөрмәтле кеше. Кайсыгыз аны хөрмәт итә башлый шулай дигәннән генә? Берегез дә хөрмәт итми. Нәрсә инде? Хәзрәт хөрмәт итәдер инде, наверное, ярар. Ләкин мин әйтсәм, сез беләсезме? Сез моны беренче тапкыр күрәсез ул кешене. Сез беләсезме, бу кеше, мәсәлән, 5 ел сезнең мәдрәсәгезнең, мәсәлән, утын, суын, отоплениесын түләп тора, сез рәхәтләнеп җылы су белән тахарат алсын, җылы мәдрәсәдә укысын дигәч, сезнең үзгәрәме? Үзгәрә. Ни өчен? Чөнки сез понимаете, что вы от него, получили. Сез аннан изгелек алгансыз, сезнең фитратыгыз сәламәт булса, ул изгелекне нишлисе килә? Кире кайтарасы килә. Шуңа күрә сезнең йөзләрегез үзгәрә. Кемдер карамаган иде, инде WhatsApp-ында утырып, WhatsApp-ын куеп куял ул. Машалла, Аллаһның нинди игелекле бәндәсе икән дип. Хәтта аның костюмы да үзгәрмәде, мыегы да үзгәрмәде. Шул кеше утыра, шулаймы? Аның сиңа булган, менә лично сиңа булган күпме файдасын белгәннән соң, аны хөрмәт итәсе килә башлый. Шулай бит инде. Менә шуның кебек Аллаһ Тәгалә сөйли. Вот представьте сез ди. Сез ди 50 ел элек әниегезнең карынында булгансыз ди. Монда утыручыларның да күбесенең апаларның әниләре юктыр инде, шулай бит? Ул 25 яшьлек мәсәлән кыз булган. Ул сезне 9 ай буе күтәреп биргән. Тем более хатын-кыз моны аңлый, ни өчен? Чөнки хатын-кызлар в теме. Шулаймы?
Алар үзләре, миңа алып килделәр эшкерегә бер кызны, аның башы китә иде. Башы китә, ул уже не может, не выдерживает. 20 ничә яшьлек кыз, ничәнчедер ай анда, 6-мы, 7-мы ай, все, ул уже, у нее уже крыша едет. Беренче беременность. И ул әйтә, я не представляла, что такое родить. Әле ул не родила бит әле. Әле бит әле анда последние финишные месяцы, әле анда бит әле акра-акра бала табасы бар. То есть, и минди әнине искә төшерә башладым. Я начала представлять, что вот моя мама через это же прошла, да и тоже, да. То есть, Аллах Тәгалә менә шуларны описывает. Менә син әни карынында, ди, Аллах Тәгалә әйтә, синең әниең күпме хәсрәт, күпме авырлык кичергән, ди, шушы сине күтәреп, дип, менә Коръән шуларны аңлата безгә. Чөнки моны аңламыйча синең менә шушы синең каршыңда торган 45-50 яшьлек, монда 60-70 яшьлек карчык сиңа күпме, сиңа көчен, вакытын, сәламәтлеген, гомерен биргәнне аңлагач кына синдә ни китә? Реакция обратная. Шулаймы? Хәл җәзаул ихсани илля ихсан. Аллаһ Тәгалә әйтә, изгелек өчен изгелектән башка әйбер белән түләп буламы ди? Может ли быть расплата за благо, за добро, что-нибудь кроме добра ди? Ягъни син аның сиңа булган изгелекләрен аңлаганнан соң гына аңа изгелек чыга китә башлый. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу принципны безне билеп, табигатыбызны, фитратыбызны, нәфсиятыбызны билеп, Аллаһ Тәгалә шушы әйберләрне безгә аңлата Коръәни Кәримдә. Шушы аятларда, Луқман сүрәсе, Ахқаф сүрәләрендә без күрәбез. Әтидә булмаган үч нәрсә аятларда килә. Бер атада да юк бу. Бер атада моны баласына бирә алмый. Бу әниләрдә генә. Өчәү. Ниндиләр алар? Беренчесе. Баланы карында күтәрү. Бер атаның да, как бы мы мужики крутыми не были, әле тарихта бала тапканы юк. Голливудта гына да Шварценеггер тапкан иде берне. Ул Голливуд, шулай бит инде. Бер атаның да, бер пәйгамбәрнең дә әни булганы юк, бала тапканы юк. Шулай бит. Шуңа күрә бу Аллаһы Тәгалә хатын кызга биргән өстенлек дип әйтик без моны. Шуңа күрә беренче үч урын, шулай бит инде. Бу шулай ук авырлык да, сынау да һәм башкасы да. Шуңа күрә беренчесе ул да булса нәрсә? Ана карында күтәрү. Карында күтәрү һәм моның авырлыгы. Бу авырлыкны хатын кыз гына белә. Шулай бит, әни генә белә. Бу беренчесе булды. Икенчесе. Табу. Баланы табу. Баланы табу. Шуңа күрә урысларда да бар бит инде ул прикол да, ни да инде ул теге хатын кыз нитә башласа, иренә ты не рожал дип җибәрә. Шулай бит инде. Син бала тапканың юк ди. Нәрсә икән белмисең инде. Шуңа күрә нәрсә? Атаның вазифасы нәрсәдә инде? Иренең күп вакытта бераз хатының киләсә, аның капризларына сабыр итсә инде, чөнки хатын кыз барыбер ул сынаулы вакытта бит инде авыррак буланың хылкы да, вакытында илтеп куйса, яхшы врач табып, вакытында шәшәк алырга онытмыйча барып алса, иргә рәхмәт шул. Шулай бит, шуңа күрә икенчесе баланы, беренчесе күтәрү, икенчесе табу диде. Шулай бит инде, табу, бала табу. Һәм монда Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Бу зур авырлык ди, зур сынау ди. Зур сынау ди, чөнки бүгенге заманда да ул зур сынау. Нинди медицина белән, нинди врачлар белән, нинди аппаратура ни белән. Шулай бит инде. Сез уйлап карагыз. Гасырлар, ничә мең ел аналар бала табалар. Медицина булмаган, специалистлар булмаган һәм тарихта Аллаһы Тәгаләдән башка белми күпме аналар авырлы вакытта баланы тапканда, бала тапканнан соң күпме аналар үләләр хәтта. Шулай бит. Әле ул бигрәк тә күп булган. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Баласын тапканда һәм нифас вакытында, послеродовая кровь вакытында үлгән ана шахид диде. Шулай бит? Шахид диде. То есть Аллаһ юлында кемдер кылыч тотып, ил саклап, анда дин саклап, шахид китсә,
Хатын кызга кылыч тотып китми, ул менә кешегә, то есть кешегә гомер бирәм дип, ул үз гомерен бирде. Шулаймы? Илен саклыйм дип, теге анда герой, а хатын кыз монда герой. Шахид инде, герой дигән сүз. Әйе. Ягъни ул кемгәдер гомер бирәм дип, мәсәлән, үлде. Бу нәрсә? Шахидлек. Бу теманы дәвам итәргә була инде. Мәсәлән, бала туды, Аллаһ Тәгалә отпускага чыгара. Все, намаз укымый. Шулаймы? Ураза тотмый. Отпускада. Авырлы вакытта дагы шул ук, даже аның өстеннән кайбер шаригать ниләре төшә. Мәсәлән, балага зыян килерлек була икән, әнинең саулыгына зыян килерлек була икән, авырлы вакытта, мәсәлән, ураза тотмаса да була. Шулай бит инде. Бала тапканнан соң, мәсәлән, сөте бетерлек була икән, организмга нагрузка килер, бигрәк тә җәй чорларында. Бу бит инде проблема. 17-18 сәгать анда син 2 айлык балаңны бизәсең. Хәтта исламның боганасы булган, 5 боганасы булган ураза өстеннән төшә. Шулаймы? Ул бит инде Аллаһ Тәгалә белә аның хәлен дигән сүз. Шуңа күрә хәтта шәригать законнары яраклаша. Шулаймы? Под природу кешенең ананың ниенә табигатына. Шуңа күрә икенчесе баланы тудыруның хәсрәте. Шулай бит инде. Өченчесе нәрсә? Күкрәк сөтен имезү. Һәм имезү генә түгел бит инде. Ул бит инде имезгәч, аны саклау, аны карау, син бит инде баланы имезгәч, ул синең белән дигән сүз. Шулай бит? Ата имезсә, может, ана чыгып китер иде, ләкин юк. Әниз димәк аның кырында, аны тәрбияләү, аны карау, вообще ул инде айрым тема, зур тема, бала имезү, аның әһәмияте, чөнки Аллаһ Тәгалә бит инде ничек әйтергә, бәйли, менә бу теге ничек әйтергә инде менә бу элемтә ана белән бала арасындагы элемтә, хәтта ананы 3 тапкыр өстенрәк күрсен өчен дә була торган, ясала торган элемтә, күкрәктән чыккан, ул бит инде белок, калорий, кальций гына түгел. Кәҗәнең сөтендә дә бардыр инде ул кальций. Шулай бит инде. Монда бит инде ананың хисләре, даже монда алар туганлашалар тагында ныграк. Ни өчен? Чөнки исламда беләбез, шит ана, абсолютно шит ана, шит баланы алып, туйганчы имезсә, кайбер галимнәр әйтә, 5 мәртәбә имезсә, ул бала кемгә әйләнә? Ул аның баласына әйләнә. Шулай бит инде. Һәм ул бала аның баласына әйләнә, а бу ана аның анасына әйләнә. Шулаймы? Һәм аларның балалары өйләнешергә тиеш түгел, алар бер туган кебек булалар. Даже галимнәр әйтәләр, белмичә өйләнсәләр айрылсыннар диләр. Потому что они родные. Кан буталау, димәк, шулаймы? Кан бутала. Менә шуңа күрә ананың принципиаль булган, менә шушындый төп эш изгелеге. Булар берсе дә тидә юк. Период беременности, күтәреп йөрүе, тудыруы һәм имезүе. Менә бу эш аның бүйек изгелеге, бу әтидә юк. Булар берсе дә әтидә юк. Һәм инде монда хәтта өстәп әйтергә була, бала әле тумаган, тугач та әле берәйбер аңламый, уже күпме хәсрәт китергән кемгә? Үзенең әнисенә. То есть бала бит ул, мәсәлән, без беребез дә хәзер ул вакытны искә төшереп, карале, да әнине күп мин тектердем төннәр буе җылы дип, без бит аны искә төшерә алмыйбыз. Асларыма какайта әйтә, күп мин тектердем инде дип, без бит беребез дә аны искә ала алмыйбыз. Аны ләкин аны әниләр генә белә, шулай бит инде. Шуңа күрә без әле тумаган, без инде әле безнең исемебез дә, җисемебез дә юк. Әле исән туабызмы, юкмы, Аллаһ белә. Без уже күпме хәсрәт китергәнбез әниләребезгә. Менә Аллаһ безгә шуларны искә алырга чакыра. Һәм нәрсә ди? 3 дәрәҗә. Шуңа күрә 3 изгелек, 3 дәрәҗәне куя әти әнидән дә алдарак. Һәм менә шушы дәресне бетерәм. Нинди кагыйдә чыгарабыз? Әти әнинең алдагы безгә биргән изгелекләре, шуны белү, аңлау һәм онытмау безгә ярдәм итә. Нәрсәгә? Бүген аларга шул кашандыр без алган изгелекләр өчен аларга рәхмәтле булырга,
аларга изгелек кылырга, аларны хөрмәт итәргә. Аңлашыламы? Кагыйдә. Ни өчен менә бу принцип? Коръән былай гына бирми берәйберне дә. Менә без шуны белсәк, мәсәлән, миңа хәзер 40 ничә яшь икән, әгәр дә мин аңлый алсам, 42 ел элек, 43 ел элек үземнең әниемнең карынында булуымны һәм аңа күпме хәсрәт китерүемне, күпме ул төннәр буе йоклый алмавын, аның интегеп, газапланып мине тудыруын, аннарысын төннәр буе йокламыйча минем алдымны артымны юып, мине 2 ел имезеп, аякка бастыруымны, менә шул элекеге алдан мин алган, әниемнән алган изгелекләрне мин бүген аңласам, бүген шуны онытмасам, бу мине будет побуждать, будет толкать, мине этәрәчәк нәрсәгә? Бүген әниемә изгелек кыларга, чөнки бүген инде мин гафу үтенәм инде, бүген уже мин бәдрәфкә үзем йөрим инде, мин бит хаулы кеше. Шулай бит инде. Без бит шуннан әллә кем булып китәбез. Без бүген карыйбыз да, ладно, әни нәрсәгә соң инде безгә? Әти нәрсәгә соң инде безгә? Мин я сейчас сам зарабатываю деньги, я сам ухаживаю үземнең белән үзем да, мин олы кеше, кемдер шулай итеп чыгып китә бит инде. Юк, менә Аллаһ Тәгалә шул алдагы изгелекләрне безгә искә төшереп, алар безгә ярдәм итә. Бүген әти-әнигә шул изгелекләр өчен күпме дә булса түләргә һәм рәхмәтле булып, аларга хөрмәт күрсәтергә Раббым Аллаһ безгә тауфик бирсен һәм әти-әниләребезгә игелекле булырга язсын. Иншалла, темабызны Рамазан аеннан соң дәвам итәбезме? Нишлибез? Или Рамазанда җыелабызмы? Юкмы? Ярар. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля антә, астагфирука ва атубу илейк.